Оқушылар, Урта ғасырлар сәнгате дейілген темабызның практик ілішін башлайбыз. Бірінші берім. Терминларға оңлатма берегіз. Дөрес жауап. Рельеф, қобартып ясалған безек. Витраж, төсле пыяла кисәкләреннән эшләнмә. Миниатюра, образлы күренеш. Икенче берем. Текстта төшеп калган сүзләрне языгыз. Дөрес жауап. Страсбург соборына якынлашканда ничек гаҗәпләнүемне белсәгез. Аның бер бөтенлегеннән һәм бөеклегеннән сулышым кысылды. Собор айрым гармонияле тәңгәл килүче меңләгән өлешләрдән тора. Ул мине таң калдырды һәм сыкландырды. Әмма аңа төшенү мөмкин түгел иде. Өченче берем. Бирелгән рәсемнәрнең кайсысы роман храмы, кайсысы готик храм икәнен күрсәтегез. Дөрес жауап. Дүртенче берем. Иҗади берем. Готик соборга беренче тапкыр килеп эләккән кеше исеменнән хикәя языгыз. Тышкы һәм эчке бизәлеше белән храм анда нинди хисләр уятачак? Укучылар, Урта гасырлар сәнгате диелгән темабызның практик өлеше тәмам. Киләсе онлайн дәресләрдә очрашырбыз. Сау булыгыз.